Үзенчәлекле булуына, чөнки анда бик зур өлеше интерактив мөмкинчелекләр дә алынырга тиеш. Шуннан без, сез беләсезме, менә Тукайның үз кулы белән язган, бары тик алты биттә калган шигъри юллары бар. Чөнки хатлар, бүтәннәр ул, әлбәттә, күбрәктер, ә Шигъри, үзе кулы белән язган шигырьләре, ул алты бит. Алар мирасханәдә, татар теле, әдәбияты институтында саклана. Без аларны беренче мәртәбә күрсәтергә өметләнәбез. Ләкин заманында бик сакланыр өчен чаралар күрелмәгән. Шуның өчен бу битләрне без күргәзмәгә әзерләргә реставраторлар белән эшлибез. Тагын шундый сөйләшү алып барабыз. Менә улы килде, Фәйзрахман Әминевнең, безнең бик бөек рәссамыбызның улы. Чөнки Фәйзрахман абый калдырган, әле беркая да басылмаган Саксык бәетенә ясаган рәсемнәре бар. Без шул китапны да чыгарырбыз дип, без 125 еллыкка Су анасына шул китап бастырып чыгарган идек, ул бик балаларга хуш килде. Менә бу очракта инде бу китап та, рәсемнәр дә ниндидер үзенчә яңалык, Тукайны өйрәнүгә тагы бер өстәмә булыр дип бик өметләнәм.